Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Июнь аеның кызу көннәре озак карак сузылды. Мондый эсселек адәм баласына гына түгел, малларга да, үсемлекләргә дә кыенлыклар тудыра. Шуңа да һәркем интернетны ачып, һава торышын карарга мәҗбүр. Синоптиклар бу атнаның уртасыннан ук яңгырлар булачак дип хәбәр итте. Әмма урыны белән дигән сүзләре генә сагайта. Бу инде я ява, я юк дигәнне аңлата. Көннәр булайрак турса, арыш урагыда иртәләр мөгаен. Әнә юкәдә чәчәк атты. Яңгыр булмагач, һәр үсемлек тизрәк өлгереп урлык чәчәргә ашыга күрәсең. Әлеге күренеш булай да ашыккан вакытны тагын да тизләткән кебек тоела. Бүгенге чыгарлышта игеннәр дымга тилмерә, аларның бүгенге халатын белгечләр ничек бәяли? Кибетләрдә яшелчә бәяләре өскә үрмәли. Сәбәпләре нидә? Тавык чебиләрен чыгарасы бар дип лагерны ташлап кайткан малай үскә шәһәрдә дә төпләнә алмаган. Булат Әмирханов хакында безнең репортаж. Тракторчыда, гармончыда Геннадий Солтановның гармон моңнарын ишеттерербез. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Һава торышы үзгәрмәсә, Татарстанда 30 июньнән гадәттән тыш хәл игълан итәргә мөмкиннәр. Бу атнада Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов үткәргән киңәшмәдә шулай дип белдерделәр. Әле 2010 елга афәт күзәтелми. Шулай да икътисади хәлгә йогынты ясаячак һава торышы. Беренче чиратта авыл хуҗалыгы. Безгә баш санын саклап калу турында уйланырга кирәк. Һәр районда күпме терлек азыгы әзерләнгән һәм тагын күпме әзерләрлек резерв бар. Бөтенесен өйрәнергә кушты Рөстәм Миңнеханов. Республикада сугарулы җирләр 35 мең гектар. Ул мәйданнарда нигездә бәрәңге һәм башка яшелчәләр утыртылган. Ә менә иген кырлары явым-төшемнәргә интегә. Быел күп еллыкларның беренче катыннан да узган елга кадәр азык әзерли алмады хуҗалыклар. Икенче катына да ышаныч зур түгел дип хәлгә аңлатма бирде аграр министр Марат Җаббаров. Бүген дөрестән дә саргаеп килгән иген кырлары күңелне борчый. Өстәвенә аларга корткыч бүҗәкләр дә һөҗүм итә башлады. Белгечләр аграрийларга уяулыкны югалтмаска киңәш итә. Теманы Кама-Тамага районыннан дәвам итәбез. Дым юк, үзегез күрәсез, кояш 33 градус, көндә 33 градус, положение бик авыр. Кызыл Шәрык җәмгыятенең көзге бодай кыры язлыкта гектарыннан 50-60 центнер уңыш вәгъдә иткән. Ә бүген күрәсез бичара үсемлекләр аяныч хәлдә. Үзегез күрәсез, башакта бүген налив чагында дым юк, асты кия, менә әле генә карабыздык бит, уже 3 стебельнең берсе главный стебель генә, төп стебель генә калган. И калганнары үлеп бетте. Менә бу 50-60 центнердан сразу 3 тапкыр ким дигән сүз урожай. Беренче, икенчесе, әле менә бүгенге көндә более-менее бу позднеспелый сортлар инде алар әле бирешми, менә монда сабагы, флаговый лист, яшел, шул ук вакытны менә уже флаговый лист саргая башлады. Болезнь хисабына и дым җитмәү хисабына. Хәзер нишләргә? Игенче бүген үз алдына әнә шундый сорау куя. Калган уңышны саклап калу өчен нинди чаралар үткәрү мөһим? Болезньләргә каршы и бүген стрессны симәтә торган препаратлар, микроэлементлар бирергә кирәк. Менә без үзебез инде предлагать мегамиз калий, азот бүгенге көндә бирергә кирәк, хотя бы шушы калганны урожайны саклап калу өчен. Игеннәрнең дошманнары да җитәрлек. Менә бу жук-кушка дип аталучы коңгыз да килеп җиткән. Ул башакка утырып бөртекне кимерә. Аларга каршы системалы инсектицидлар куллану зарур. Соңнарга су сибәсен. Авыл кешесе яшелчәләренә булдыра алганча күбрәк су сибәргә тырыша. Ә менә бәрәңгеләргә сиптерү мөмкинлеге юк. Күп авылларда кирәгенә дә су җиткерә алмыйлар. Казыйла авылы җирлеге башлыгы Илдус Сәгъдиев елда бакчасына бәрәңгенең 19 төрле сортын утырта. Почта аша алдырган сортлар быел үзләрен ничек күрсәтер? Иң беренче теге башында инде аның галлы сорты. Галлы сорты бөтен халыкта яратаны. Ул инде промышленность тарафыннан да кулланырга бик әйбәт, чөнки ул түгәрәк, иче сары, бәрәңгесе бик тәмле, урожай белән бик әйбәт. Ул инде уртача тизлектә өлгерә торган бәрәңге. Анда инде икенче сорты безнең китә. Кураж инде яңгырны ярата билгеле әзрәк, но бәрәңгесе бик тәмле, аны инде халык спрос бик күп, бик инде иртәдә өлгерә. Ул инде 60 көндә өлгерә торган бәрәңге. Галлыга 70 көн кирәк. Аннан соң китә инде әзрәк кенә соңрак өлгерә торганнар. Менә монда безнең инде бакчада күренә Жуковский сорты менә әзрәк кенә чәчәкләр дә барлыкка килә башлады. Ул инде Корылыкка да бик чыдам, яңгырга да булмаганда да бик әйбәт кенә үсә торган, һәр елны да уңышны бирә.
оңышынданың һәр елда да бер төрле була. Әмінә импалла сорты начар тишелгән. Туфракны казып та карадык, тамчыда дым калмаган. Хәер, май башыннан бирле яңгыр яуганы булмаган бит. Коры елны туфрактагы микроорганизмнар да үлеп бетәчәк. Нәтиҗәдә киләсе елга да бәрәңге уңышы булмаска мөмкин. Шуңа да киләсе яздан бакчагызга файдалы бактериялар кертегез дип киңәш итә Илдус абый. Менә 10 елда минем инде хатынның әтисе исән сау иде. Кияү быелгы елда корылыклы, давай бакчаны бәрәңгеләрне өймәгез, туфракны кузгатмагыз, шуп кына калдырмагыз дип әйткән иде менә. Ул вакытта инде без бәрәңгене әйбәт уңыш алдык, төбенә өймәдек билгеле. Менә быелда инде соңгыларына бәрәңгеләрнең берсенә дә төбенә өймәскә, шубын гына алып чыгарбыз дип, аны бетмәгән әле. Просто өлгереп кенә булмады инде. Әзрәк буразнага вак салам таратып куйсаң ничек булыр икән? Менә вак салам турында минем фикерем шулай. Үзебез инде менә күздән керттек. Аны инде ул таратып куялсаң тагын да әйбәт, дымны саклар өчен. Бүген авыл кешесен борчыган тагын бер мәсьәлә пешән әзерләү. Олы Салтык авыл җирлегендә мал саны шактый исәпләнә икән әле. Хайваннар тотабыз әле, тотырга тырышабыз. Но инде менә киләсе елларда әйтергә авыррак. Чөнки кормалар белән кысанка. Башыл инвестор килү белән аңлатыламы инде ул? Шулай алса да бардыр инде. Менә быел ел бит инде авыр елды бит инде корылык елда булды, яңгырлар булмады. Аннан соң менә инвесторлар килү дә безнең өчен файда булмады минемчә. Авылга бик авырга дор киләчәк яшәү. Зерновыйлар юк бит инде хәзерге вакытта безгә инде алар заранее әйтеп куйдылар бит инде зерна без бирә алмыйбыз дип. Минемчә инде фуражлар булмаса, хайванны кимитмичә булмаса, шулайдыр дип уйлыйм мин. Инвестор дигәннәре районга узган ел килеп кергән Август компаниясе. Алар килгәч Кама тамагында терлек саны бик нык кимеде. Фермалар бушап калды. Авыл кешесенең дә, җирлек башлыгының да бөтен өмете Рамил Сәлимов кебек фермерларда хәзер. Әйе, безнең фермерлар бу җирлектә безнең фермерларга галәмәт. Алар инде халыкны менә пишән белән нитәргә тырышалар, пишән белән булышырга тырышалар инде. Аларга рәхмәт инде. Менә быелгы елда шулай җырып хайваннарны тулы составта алып каласак, бегебет булыр дип минемчә. Шул. Рамил Сәлимов 2015 елда 6 баш сыер белән эшен башлаган егет. Бүген 60 баш мөгезле ретерлек асрый. Бузауларны сатканым юк ди. Бүген ул да пишән әзерләү хезмәтендә. 600 чуклап керек була. Ел әлен сашап чыгарга. Бүген көндә җәйкән ашата керек әле, төште кыш көне. Көтүдә ашау җитми торганда инде. Да, быелгы җилла карлык, бер нәрсә юк. Җилда иртә пасокта торалар иде. Быел көндә көтүче наймайт дип уже. Ашатырга юк. Көтүче тегендә монда куып йөртәм ничек? Да, җырмаклар буенча инде. Кая яшьләрәк шулар саталар инде. Дөнгә чыгаралар инде көтәргә. Аның пишән җиренә дә яңгырлар эләкмәгән. Әмма яшь люцерна бирешми. Уңышы да куанырлык бу ел өчен. Аслында иртәнгә якташ шибде. Төнге 2дән соң шибде обычно. Чыкса бит. Юк, бу самый әйбәт. Вялый гына булай, самый әйбәт яшәшендә була. 400 готовый. Узган елдан да калган запаслар бар. Да, ярты склад бар былтырга. Ашатырга. Рамил 400 төргәк пишән әзерләп куйган инде. Үзенә җитәрлек туплагач, авыл халкында өлешсез калдырмас. Әлегә уртача төргәкнең бәясе 1000 сум тирәсе диделәр. Әгәр күп еллык үләннең икенче каты үсә алмаса, бәя күпмегә сикерер, әйтүе кыен. Инде хайваннар өчен булса да, Аллаһы Раббыбыз яңгырларын кызганмасын иде дип сорыйсы кала. Икенче икмәк булса да, бәясе беренчесенекенә караганда кыйммәтрәк. Базарда кибет киштәләрендә бәрәңге белән бер рәттән кишер һәм чөгендергә бәяләр бик нык кыйммәтләнгән. Килограммы 100 сумнан да арткан урыннар бар. Зур сәүдә челтәрләрендә бәрәңгенең бәясе 70 сумнан алып 90 сумга кадәрле. Дөрес, яңа уңыш бәлки тонсыктыр да, тәмледер дә, әмма бәяне шул кадәр күтәрүләре аптырашта калдыра. Һәр хәлдә яшелчә үстерүчеләрдән ул кадәр бәягә алмыйлар бит бәрәңгене. Шул ук вакытта Татарстанның яшелчә үстерүчеләре корылыкка каршы көрәшә. Аларның быел тоткан чыгымнары артачак билгеле. Бүген яшелчәнең үз кыйммәте күпмегә чыга. Киләчәктә нинди бәя урнашыр яшелчәгә? Хәбәрчеләребез әнә шул сорауларга ачыклык кертергә тырышты. Тукай районында яшелчә үстерү белән дан казанган фермер Минталип Миңнеханов кырларыннан безнең репортаж. Сәгатенә 10 тонна бәрәңгене юып, кирәкле авырлыкка җиткереп капчыкларга бәйләп куя бу машина. Бердәмлек кооперативының техник җиһазлары яңа уңыш өлгергәнен көтеп тора. Гомумән бәрәңге һәм яшелчә саклау биналары көзгә кадәр чистартылып, тиешенчә төзәтелеп торырга тиеш. Марат Лотфуллин 9-нчы сыйныфны тәмамлап, җәйгә шушында бераз акча эшләп эшкә өйрәнергә килгән. Беренче неделе воздуховодная чистарттым. Потом мында вот килдем, я контейнерно быем, чтобы
жуки как бы ни дерево не ели. И вот мында блин. Мында лучше, чем дома лежать, анда телефонда отырырга. Бәрәңгенең быелгы уңышы ничек булыр, аны әлегә берәү дә фаразлый алмый. Шуңа да көзлектә икенче икмәккә күпме бәя куелыр, анысы да билгесез. Ә менә бүгенге бәяләр чыннан да шакка тора. Бәрәңге һәм чөгендернең яңа уңышына куелган бәя 100 сумнан югары. Ирактан китерелгәнгә шулаймы бу? Үзебезнекеләр үстергәнен генә сатып булмыймы? Безнең яшелчәчеләр соң өлгерә торганына өстенлек бирә. Бездә иртә сортларның уңышын сакларлык урын юк. Сакларлык урының булмаса, көзгесен тизрәк сату ягын карыйсың. Бу охлаждаемый складлар обязательно кирәк, чтобы без яңа уңышка хәтле, яңа урожайга хәтле саклап, торговля системага да постепенно гына җибәргә, школьный питаниеларга да постепенно гына җибәргә. 600 тонна кишер сакларлык салкын складлары бар кооперативның. Анысын мәктәп балаларын тукландыруга җибәрәләр. Сәүдә шелтәрләре өчен дә үстерә алалар. Әмма саклар урыннары җитеп бетми. Бу төбәктә бәрәңге үстерүчеләр булса да, кишер чөгендер игүгә бик атлыгып тормыйлар. Минзәлә районында Дәүләтшин һәм Тукай районында Минихановлар гаиләсе генә шөгыльләнә бу юнәлештә. Быел площадьларны зурайттык, 10 гектар кишер, 10 гектар чөгендер. Бу инде безнең теге школьный питаниегә нигә җитәрлек. Но монда эш нәрсәдә хранилищеда мин сезгә складта, значит, кооперативникында сөйләгән идем. Анда безнең 600 тонна әйберсе, быел без инде кадр кимендә 1000 тонна, 1200 тоннага планирует без. Шуның өчен безгә обязательно яңа склад төзергә кирәк. Инде Минсельхозның программасына эләге булырмы, юкмы? Минталип Миниханов фикеренчә, күпләп бәрәңге үстерәм дигән кешегә бу эшкә кирип китү өчен дәүләт программасы яхшы тәргеш булыр иде. Бу направлениедә дөрес эшләр өчен, значит, серьезно проектный основа белән эшләргә кирәк. То есть, значит, бик серьезный направление бирергә кирәк орлыкка да. Икенче направление бирергә кирәк технический поддержка, то есть материально-технический база. Шул, значит, тотынып барановалийлардан, фрезалардан, картофель сажалкалардан, картофель уборщик комбайннардан, ниләрдән льготный вариантта крестьяннарны поддержать дип җибәргә кирәк. Булай гына адәм баласы ул бик дорогостоящий техника кирип китә алмый. Бездә игенчелек тармагы тотрыксыз санала. Шуңа да 10 ел дәвамында сугарулы мәйданнарны арттырдылар. Минталип абый да актив кулланды хөкүмәт программасын. Хәзер әнә бер өлеш иген кырына да су сиптерә. Менә бу 2 бодай кырын үзегез дә чагыштырып карый аласыз. Элита Ульянский 105 сорт чәчелгән. Монда технология буенча бөтен нәрсә, значит, бирелде, технология буенча чәчелде. Ну, шулай да менә вакытыннан алда җир кыры булганлык нигезендә, вакытыннан алда, значит, җибәрелде менә башаклар. Башаклар алар менә кыска гына була андый вакытта и шуплы була, даже комбайн белән алып бетергә, низкий срез белән бик неудобно менә алып бетергә. Монда кимендә 50%, 50% потери урожай юкка чыгу. Ә менә бу шул ук бодай басуының су сибелгән өлеше. Ям-яшел диңгез кебек утыра. Специально теге бодайга су сибәршин генә түгел, безнең, значит, сибоборот буенча менә круговой поливной машина эшли торган әйбергә, значит, бодай җирләрдә эләгә. И менә шул бодай җирләрендә, бодай эләккән җирләрдә инде уңыш үзенә күренеп тора ул. Ул әле менә трубкадан чыгып, значит, уже чыгып кына бара. Менә нинди матур, Аллага шөкер, ниләрне күзәтчеләрем. Менә нинди пушоклары белән торалар, Аллага шөкер, полотным. Менә моннан инде әлхәмдүлиллаһи шөкер уңыш булачак обязательно. Су сибу белән генә шикләнмиләр бу хуҗалыкта. Мондай кызуда уңышны саклап калу өчен башка чаралар да үтәлергә тиеш. 3 ай эчендә бер бәрәңге басуына махсус агрегат белән 19 тапкыр керәбез дип сөйли Минталип абый. Димәк, бәрәңгеле булыйм дисәң, үз кыйммәте күтәрелсә дә эшкәртмичә булмый. Бүгенге көндә уже бер теклеләр арасында, бәрәңге арасында сүзегез күрдегез безнең опрыскивателләр эшли. Аларның бер бушкасында гына да анда 100 меңлек затраты анда препаратлар специальный. Потому что шулай итеп поддержать мәсәң үсемлекләр бик авыр хәлгә төшә. То есть, значит, каядыр бер ярым тапкыр, значит, бәяләр артыграк булырга может. 20 сумга чәчәк, 20 сумга. 20 сум терпимо, у 2010 елда 20 сумга җитте бәясе. Теге кырылык җылында. И кырылык җылында 20 сумга җитсә дә, без нигә, значит, самый максимальный 17 сум белән җибәрдек. Ә инде бәрәңгене иң кыйммәт дигәндә күпләп 17 сумнан сата фермер. Кибеттә исә бүгенге көндә бәрәңгенең бәясе 70 сум. 3,5 тапкырга артык. Ә бит фермер үзе кергән сәүдә шелтәренә продукциясын китереп үк бирә. Юл чыгымнарын үзе каплый дигән сүз.
Фермер үзе үстергән яшелчәне бик теләп республика халкына гына ашатыр иде. Тик шул ук сәүдә челтәрләренә керүе кыен. Алар куйган шартлар да җитештерүче өчен отышсыз. Шуңа күрә читтән килүчеләргә дә төяп җибәрергә туры килә. Шулук, значит, X5 Retail Group айтам бит бирә үзенең форма договорын, 25 битле ваккына харф белән язган договорда 2 җирдә язылган. Крестьянин анарга бирергә тиеш, значит, не вознаграждение, денежном выражении. Мин үстереп продукция итеп бирәм, плюс аларга вознаграждение. Бу бер кая сыйып бетми торган наоборот. Элегелектән коммунистлар вакытында кем беренче абыз зерно китерә, кем беренче бәрәңге китерә, анарга подарок чыгарып бирәләр. Нәрсә дә булса шундый материальный кызыксындыру чаралары буладыр. Бу наоборот. Элек закон буенча кибетләр сату бәясен 25%-ка гына арттырып куярга хаклы иде. Хәзер кануннар бу өлкәгә бөтенләй кагылмый диярсең. Әгәр хөкүмәт бәяләрне контрольгә алмаса, минималь пенсия, минималь эш хакы алып яшәүчеләргә көн күрү тагын да авырлашырга мөмкин. Яшырын батырын түгел, соңгы 10 елда авылда яшәүче һәр әтияни баласын шәһәргә җибәрергә тырыша. Бу инде укырга кертүгенә түгел, шунда фатир алып төпләндерү. Әмінә Шүпрәле районы Зуршынлы авылында гомер итүче Әмирхановларның андый уйлары тормышка ашмаган. Уллары Булат укып диплом алуга туган нигезенә кайтып җиңсезганып эшкә керешкән. Күрәсез, хәзер шәһәрне ташлап авылга кайтучылар бердә юк түгел. Андыйлар булганда авыллар да тиз генә бирешмәс әле. Киләсе видеоязмада biz сезгә Булат Әмирхановның авылдагы эшчәнлеге хакында сөйләрбез. Зуршынлы Шүпрәле районының күренекле авылларыннан берсе. Җырларда җырланган су буйлары, басу кырлары сокландыргыч табигаты белән генә түгел, берсеннән-берсе тырыш уңган халкы белән дә дан тота әле ул. Менә шу 288 хуҗалыкта безнең бүгенге көнгә 728 мөгезле эретерлек исәпләнә. Шуның инде 329-ы сыерлар. Сыерлар төрле хуҗалык төрлечә тота, бар хуҗалыклар унар сыер тотучы хуҗалык, шундый хуҗалык бар, 8 баш асраучы хуҗалыклар да бар, 6 баш, 5 баш асраучы хуҗалыклар да бар. Иң яхшы шәхси хуҗалык номинациясендә беренчелекне яулаган Әмирхановларда барлыгы 25 сыер исәпләнә. Инде кечкенә чагыннан ук авылда терлек үрчетү хыялы белән юанып яшәгән Булат Казанда укып кайткач әти-әнисе ярдәмендә җиңсезганып эшкә тотына. Булатның әнисе Рәзилә ханым сүзләренә караганда, малайларын Казанда калдыру нияте барып чыкмаган. Үзе Каида укыган вакытта ук атна саен авылга кайтып, әти-әнисенә булыша. Елда баш санын 1 сыерга арттыра ул. Шулай итеп, барыбер үз максатына ирешә егет. Без инде авылда яшәгәчтән малтуарсыз яшәмибез. Шулай итеп, сыерыбыз бар иде, сарыкларыбыз бар иде. Аннан соң бер арада без ничектер балалар үсеп беткән бер мәлдәрәк сыерларны бетердек. Сарыклар калды. Аннан соң әлеге сарыкларны симертеп Булат сатты да сыерлар алды. Шулай итеп, яңадан сыерлы булдык. Фермерлык белән шөгыльләнүдән кала Булат әле мәктәптә дә хезмәт куя. Балаларны физика, информатика нигезләренә өйрәтә ул. Ләкин укытучылык эше аның төп кәсебе маллар үчетүгә комачауламый. 19 елда уже ничек дигән, капитальный фермерство белән тотынырга дәүләт субсидия биргән белдек. Һәм шуның нәтиҗәсендә барыбер уже терлекләребез сыймый башлады, арттылар. Һәм дәүләт 400 мең биреп, шуны да кушып ибәреп, үзебезгә ферма төзедек 24 башка. Әмирхановлар гаиләсе игенчелек белән шөгыльләнми. Әйтүләренчә, сатып алуын күпкә уңайлырак. Шуңа күрә пешән, салам белән кулай бәядән тәэмин итүчеләр белән гел хәбәрләшеп торалар. Билгеле, Әмирхановларга Ульяновский өлкәсе Урта Алгаш авылындагы хуҗалык кооперативына керүләре дә ярдәм итмичә калмаган. Кооперативка кергәнчә сөт белән авырлык иде инде. Реализацияләр, то есть бәясе түбән иде, совсем түбән иде. Кайсывакытта кулда селтәккеләгәләде. То есть 10 сумга да биреп куялар акчаны кайсы вакытта шуның белән. Кооперативка кергәннән соң җайлашты, ул ягы уңайлы. Әлеге вакытта 21 савым сыер бар инде, савылып тора торганнары 4 центнерлар чамасы сөт көндәлек сдавай итеп торабыз. Данный момент без 20-дән сдавай итәбез, 20 сумнан. Авылда үз эшләрен башлап җибәрерлек шундый максатчан яшьләр күбрәк булса, һичшиксез бетеп барган авылларда чәчәк атар иде. Дәүләт тарафыннан программалар, кызыксындыру ысуллары бихисап. Ләкин әле күп нәрсә кешенең үзеннән дә тора.
Сөрергәме, әллә өстән генә эшкәртергәме? Моннан 15 еллар элек бу сорау бик актуаль иде. Эшкәртми генә чәчүнең үз технологиясе. Башта чүпкә каршы бик нык көрәшергә кирәк. Аннан соң гына әлеге усул үз нәтиҗәләрен бирә. Ә инде тирәнтен сөреп чәчүчеләр бүген дә шушы технологиягә туры калдылар. Андый хуҗалыкларны республиканың төньяк районнарында күпләп очратырга була. Быел сукачыларның бөтен Россия конкурсы Кырымда үтәчәк дидек. Аңарчы исә берничә районда мондый бәйгеләр үткәрелде. Арчада үткән ярышларда тапшыруның иҗат төркеме дә катнашты. Бүген Орча районында 17 хуҗалык бар. Шуларның һәр кайсыннан иң оста дип саналган механизаторлар бирегә килгән. Күптән көтелгән яңгырга беренчедән барысы да куанды. Икенчедән юеш туфракны каплатып сөрү тракторчыларга кыенлыклар да тудырды. Шулай да сукаң дөрес итеп киләнгән булса, тимер атыңның игәрен чамалап куллансаң, ярышта яхшы нәтиҗәләргә ирешергә була ди Иңгел Шарипов. Бик нейин ул четерекле суканы киләү. Ул теге җайлыгына килә торган тактында чыгып киттем дә басуга сукалын дигән сүз түгел, бик җиндекләп килергә кирәк суканы. Безнең хуҗа да шул Владимир Фәритович та сукага бик өстенлек бирә башлады. Сукалыйбыз без. Почти дөресен әйткәндә без сукала бетерәбез. Без кар яуганчы сукалыйбыз. Хәзер хуҗалыкларда җир эшкәртүнең төрле ысулларын куллана. Мәсәлән, тирәнтен сөрүнең дә каплатып һәм каплатмый гына эшкәртү төре бар. Курса МТСның яшь булса да шактый тәҗрибә туплаган механизаторы Рамиш Шәрәфиевның бу күренешкә үз фикере. Каплатмыйча дип менә яз көне тырмага керәсең, каплатмаган җирдә барыбер икенче җир сайрак була дигәндәй, суканың уже саламы ни калмый каплап бетереп бара. Уже язгы кырышларында да җиңел сукаланган җирдә ирегә. Бүгенге бәйгедән соң комиссия һәр катнашучының сукалаган кишәрлеген җентекләп күздән кичергән. Хәер, механизаторлар үзләре дә башкаларның хезмәтенә алымына битараф түгел. Сукачылар бәйгесенең Төрнәлеп Шалым агрофирмасында узуы очраклы түгел. Районда семинарлар, мондый төрдәге ярышлар даими үткәрелеп тора. Һәр хуҗалык үз чираты белән аларны үзендә кабул итәргә әзер. Ә бу бәйгенең әһәмиятен зур дип бәяли оештыручылар. Монда килгән менә бу механизаторларга бик рәхмәт әйтәсем килә. Менә тырышып эшлиләр. Шушындай сука менә әйткәнебезчә инде сука дип инде күп җирдә инде төрле хәзер алдынгы технологиялар белән эшлиләр. Бар глубокорыхление, бар наутил системасы белән, әле менә аршалылар бүген әйтеп киттеләр инде, әле алар сукаларын металлоломга тапшырып бетермәгәннәр, алар саклап торалар. Барыбер электән безнең бабаларыбыз әйтеп килгән теге августовский зәп дигән әйбер бар. Менә яхшы иттереп монда инде бер-берсенекен карап, сукаларының ничек киләнгәннәрен бик күп әйбер сукадан тора. Дөрес иттереп сукаласаң, ул инде дым саклап калдыр өчен аның файдасы зур. Аннан соң шуп үләннәрен белән көрәшү өстендә дә инде бу экономик яктан да бик зур табышлар бирә. Ярышлар тәмамлангач, аграр министр урынбасары Рафаэль Фаттахов түзмәде. Үзе дә тракторга утырып җир сөреп карады. Аңа берничә инвестор да кушылды. Бу үзенчә механизатор хезмәтенең берничә минутын гына булса да татып карау максатыннан эшләнгәндер инде. Әле үзебез дә менә монда хуҗалык җитәкчеләре белән килгән спонсорларыбыз белән бөтенебезнең дә трактор йөртү праваларыбыз бар. Технадзор тикшереп утыртты. Үзебез дә көч сынашып эшләп карадык. Әз генә 5 минут дәврендә механизаторларның нинди хезмәт күрсәткәннәрен үзебез дә утырып эшләп карадык. Авылдан шәһәргә күчеп яшәүче бер ир әйткән ди бит. Беләм мин җир эшен дип. Дөрестән дә гаять авыр хезмәт башкара механизаторларыбыз. Аларның эшчәнлеген күрә белү, тиешенчә бәяләү һәр җитәкченең бурычы булырга тиеш. Ә инде Северный хуҗалыгында үткәрелгән сыер савучылар конкурсының кызыклы мизгелләрен киләсе тапшыруда тәкъдим итәрбез. Авыл гармончысы конкурсын дәвам итәбез. Кайбыш районы Зур Тәрбит авылы тракторчысы Геннадий Султанов гармон уйнарга 8 яшында өйрәнә. Такмак көйләрен уйный башлау белән күрше әбиләре биеп күңелен күтәрә малайның. Аннан яңа көйләр чыгаруы да этәргеч биргәндер. Авылдагы мәҗлесләр аннан башка узмый. Бүген дә ул авылның апалары, әбиләре белән ансамбльгә йөри. Төрле конкурслар алардан башка узмый. Геннадий Султановның гармон моңнарын сезнең игътибарга да тәкъдим итәргә булдык.
Туған жер тапсыруының бүгінгі шығарылышы тәмам. Оның шираттағысын келесі жұмға 18 сағатта қарарға ұнытмағыз. Язығыз, шалтыратығыз. Туған жерімізде бақытлы мол яшайық.